Сәлеметсен мүсіз турдан Тори Ферда, Татарстан хабарлары студияда Айгел Бәдрединова бүгін программада. Яшасын татар тілі. Тілі барының илі бар, илі барының халқы бар. Депутатлар енеден тіл мәселесін қозғатты. Дәулет Советі депутатлары Думаға нинди мүрәжәғәт белән шықты. Толырақ, Фәйрүзе Мәжитова. Зур бәйрәмге әзірлік. Қазанда Нишек Абдулла Тукай туған күнін қаршы алырға әзірләнәләр. Руслан Хүсінгені білішті. Юлларда қызыл үш башлана. Ертеден кешке қатты бір смена, кешке нетеге екінші сменаны сәбет. Футбол бойынша дүния чемпионатына қойда нинди түзіклендіру үшләрі болашақ. Бұлар хақында толырақ Нияз Рахман. Чуйков урамындағы күллер қоя кеткен. Не үшін башқаларының генерал планында әлігі сулықлар көрінмей. Бұл хақта Гүзәл Әлімова. Бүгін Дәулет Советы депутатлары туған тілләрін яклап Мәскәуге мөрәҗәгать кабул итте. Дума рәисе Вячеслав Володинға юлланған хатта алар туған тілне мәҗбүри укытуны сорый. Исезгә чирек Думага туған тілне ихтияри рәвештә ата-аналарның гаризасы буенча гына укытуны күздә тоткан закон проекты кертелгән. Дәүләт Советының чираттагы сессиясендә туған тілне яклап чыгыш ясаучылар бүген Холокостны да Сталин репрессияләрендә искә алдылар. Ялкынлы чыгышларны Фәйрүзә Мәҗитова тыңлады. Тәртибенә қойылған 41 сұрауны кешіктіріп, сессияны депутатлар тіл мәселесін қораудан башлады. Чөнки соңғы 5 айда бұл иң бәхәсле сұрауларының бірсіне әуіріліп шешіліш тапмады. 10 апрельде Думаға тәқдим етілген қанун проекты ялқынға май үстегендей болды. Ол милли тілләрні мәжбүри түгіл факультатив рәвіште оқытуға қалдыруны көздә тұта. Халықтың мұның белән ризасызлығын истә тұтып депутатлар үз сөзін әйтте. Біз туған тілімізді исән имин келешек буынға тапшыруға бурычлы. Бұл күндерде миллионлаған милләттәшләребез Татарстанға қарап тұра. Тілектешлік білдіре. Бұл жауаплылықны тұйып, біз бүгін жидди қорарлар қабу етерге тиеш. Біз бүтін Дүния Татар Конгресінда кейін татар жемегатшілігінің фикірлерін туплап, Русия Федерациясының Дәулет Думасы депутатларына мақсус мәрәжәгат юлладық. Ул мәрәжәгатте яңа закон проектына қарата татар халқының ризасызлығы білдірілген. Сегодня на нашем заседании, к сожалению, по уважительной причине не участвует Рустам Нургалиевич. Но президент Татарстана гарант конституционных прав граждан. Тем более сегодня затрагивается очень чувствительная сфера для нашего народа – родной язык. Мы видим в прессе и чувствуем на себе, что в адрес Государственного совета и президента республики звучит много критики за недостаточную последовательность отстаивания позиции по сохранению татарского языка. Мы вправе ожидать от нашего президента более деятельного участия в разрешении данного вопроса, тем более учитывая его авторитет в России. А наш депутатский корпус и его председатель Фарид Хайлович Мухаметшин должны держать на постоянном контроле реализацию конституционных прав народа республики. Бу проблема татар халкына борчымый. Бүген үз ярсуын башка милләт вәкилләре дә җиткерә. Бидрис Амаренкин үз туган теле чуваш теле өчен үзгәләнеп чыгыш ясады. Последние две недели ко мне очень часто обращаются мои соплеменники, чуваши. Это бесконечные звонки и личные обращения. И все они связаны именно с новым законопроектом, внесенным в Государственную Думу Российской Федерации 10 апреля текущего года. Выражу мнение своих соплеменников и представителей других национальностей. Этот законопроект до добра не доведет. Он нас лишает главного языка, а это значит будущего как нации. Должны понимать, что изучение государственных языков республик – это не частный кухонный вопрос, который можно решать в режиме «хочу, не хочу», «нравится, не нравится», «вкусно, невкусно». Вспомните слова гимна России. «Славься, Отечество наше свободное, братских народов союз вековой». Такой вековой союз может быть построен только на равноправии и изумажении. Еще 3 минуты. Это самый лучший фундамент, который невозможно разрушить. Неизбежно напрашивается вывод. Создание единой российской общности возможно только через взаимопонимание, взаимопрорастание культур народов России, носителем которых является естественный язык. Родным языкам, по которым и идентифицируется наша национальность, дают отставку в школьной программе, сводят их к факультативу, выбору кройки и шитья, что ли. Похоже, данные депутаты явно поторопились и не дают себе отчета, куда они гнут.
Рафиль Нұғыманов үш жылышында Россия президентінің Идел бойы федераль округындағы вәкілетті вәкілі Михаил Бабичнің қосынға келіп, холықны бұттауын иске олды. Михаил Викторович Бабич, он сказал, что все вопросы решены, больше никаких мнений не будет. Ну и нас развели просто всего-навсего, и в этом помогал наш полномочный представитель разводить нас. Он успокаивал общественность, нас успокаивал. Я думаю, обидно, конечно, обидно за себя, за всех, за народ, за многонациональную страну. Но озабоченность многих, кто выступал, понятна. И я думаю, надо находиться в поиске решения этой проблемы вместе с федеральным центром. И та критика, которая прозвучала в адрес Рустама Нургалиевича Миниханова, в мой адрес, из ваших уст, она, наверное, имеет право на жизнь. Но еще раз говорю, наша главная задача найти вместе с федеральным центром, с органами, министерствами, которые этой проблематикой занимаются, то решение, которое и сохранит языки многонациональной России, и не ущемлять будет российский, русский государственный язык. Фәрит Мөхәммәтшин тіл мәселесіне қората Кавказ, Якутия жәмәғатшілігінің бұрышылуын да білдірді. Үш шығышында ол тағын бір мүхим мәселені ескертті. Обращаюсь к нашим избирателям, русскоязычным избирателям. Никакого притеснения, никакого ущемления абсолютно за этим не следует. Татары тоже хотят свой язык сохранить. Думаға мұражағат проектын депутатлар бір тауыштан қабыл етті. Мәскеуде оны қорарлар һәм оңларлар деп үмітленелер. Мұна о мұражағат тексті екі яқлы бір биттен тұра. Анда Россияның милли республикаларының дәулет тілләрін мәжбір рәуіште оқытуыны тұйу келешекте бұ тілләрінің ғымымен юққа шығуына кетіруі бар деп айрым ашық язылған. Шуңа көре оқыту программаларының вариатив үлішінде түгіл, оны мәжбір үлішіне кірту керек дейілген. Россия конституциясы бойынша елде яшаушы барлық милләт вәкілләрі де туған тілләрін үйрену хұқығына ие деп ассызықланған. Фәрүзә Мәжитова, Рәмзил Гарипов, Яңағастар каналы. Түрлі милләт вәкілләрін бірләштірген шара ертегі бейік шағыр Ғабдулла Тоқайның туған күні һәм туған тіл бәйрәме. Ол енді көптен интернационал. Елдағы Шақуазан урамдарына түрлі тілдерде сөйлешуші халық ағылы Тоқайға хүрмәт езінен. Биыл да 26 апрель вақиғаларға бай болашақ. Қойда нинди шаралар өткәрелә? Бәйрәм афишасы алдағы репортажда. И туған тіл, и матур тіл. Әткәм әнкәмнің тілі. Дөньяда көп нәрсе білдім. Син туған тіл орқалар. Ел сайын республика халқы Тоқай бәйрәменә шулай ижады әзерләнә шигырьләрен ятлап пакетләрен оқып, быел да халық урамнарға агыла шақ Тоқай һәм тел бәйрәменә. Төп чаралар быел Қазанның 5 нуктасында үткәрелә. Тоқай скверендә һәйкәленә чәчәкләр салу, Петербург урамында Кореев исемендәге яш тамашачы театрының яңа бинасы ачылу, Муса Җәлил опера һәм балет театрында концерт, театраль урамындагы һәйкәл янында шигырь бәйрәме. Кишен бауымында мин татарча сөйләшәм акциясенә көтәләр. Хәзер һәр чара турында тулырак. Тоқай скверындағы мына шушы һәйкәл янына елдағы ша республика җитәкчелеге язучылар, башкала халкы җыела. Быел да Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның килүен көтәләр. Чәчәкләр салу тантанасы 8 сәгать 10 минутта башлана. Ә тагын 20 минуттан иртәнге 9-нчы яртыда бәйрәм тамашасы Петербург урамына күчә. Монда тантаналы төстә Абла Кариев исемендәге яш тамашачы театрының яңа бинасы ачылачак. Туган тел бәйрәме уңайыннан премьера Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте спектаклен карарга мөмкин булачак. Әйінді Қазанның опера һәм балет театрында бәйрәмнең кульминациясы бирде Қазан халқын Тоқай иҗатына багышланган зур концерт һәм ел вакыйгасы Тоқай премияләрен тапшыру тантанасы көтә. Концерт 13 яртыда башлана. Күзем берлән озаттым. Кышыгым урман таба ышты. Көндезге сәгать 12-дә исә елдагы ша театраль урамындагы менә шушы Тоқай һәйкәле янында шигырь бәйрәме узачак. Синоптиклар яңгыр фаразлый, шуңа да кул чатырларын алырга онытмагыз. Бик күп җирләрдән кунаклар килде. Башкортстаннан халык язучысы Рауль Бикбаев деген кеше килде. Азербайджан илиннән Фәрит Хөсәен деген шагыйр килә. Кичке күңелләшү чараларын яратучыларны Бауман урамында көтәләр. 16 сәгатьтә биредә мин татар шәсиләшәм акциясе башлана. Ачык һавада татар музыкасы, яшь шагыйрьләрнең чыгышы, Алтын битлек премиясе лауреаты Нурбек Батулланың да килүен көтәләр. Илгиз Шәхразиев, Гауга төркеме, Радиф Кашап һәм башка менә шундый альтернатив татар музыкасы дип әйтәбез инде. Алар җанлы чыгыш ясыйлар, аның кадерен белергә кирәк, чөнки бишәр, дүтәшәр инструмент белән чыгалар, ул бер оркестр кебек, шунда бик кызык. Тауышы менә Кремльга кадәр ишетеләчәк аның. Айгил Бәдретдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.
Ел сайын бәйрәмге деп Туқай хайкәлін еуындыралар, бүгін аны иртән оқ душ кірттілер. 200 литр су, бірнеше сауыр шампунь кетті де еуші апалар. Шушы күннен Қазанда башқа хайкәлерін де еуа башлайлар. Бүгін есе 5 ішінің 5 метр бейкіліктегі ішін Руслан Хысынденің көзетті. Иртәнге сәғәт 7 әле баш қала йоқысынан уянып қына келгенде шәһәрне яшелләндерү уйышмасы хезмәткәрләре эшкә тотына. Бөек шағир Ғабдулла Туқай һәйкәлен юалар, аларға 5 метр бейіклікте эшләргә туры килде. Һәйкәлне тулысынча қул кеше белән чистарталар. Бар дискә күтәрелергә кирәк булганда техника ярдәмгә килә. Ел буе тузан җыйган һәйкәлне юу өчен 200 литр су, 1 саут шампунь китә. Памятники промываем мы не только к дню рождения. Хейкелерне туған күн алынан на түгіл, күнлеріне жылы туға шестарта башлайбасы. Башқа хейкелеріне георға да старт, яс күн берілі. Яқын күнлерді Қазандағы барлық монумент хейкелеріне де тузаннан арындырашақлар, шампун білен юашақлар. Алар башқалада яқынша 100-ге яқын бүтін дүнияға танылған шақысларының истелік білгілері ирақтан балқып тұрға тиеш. Білесім, аны ел сайын юалар, солай оларға тиеш те ол. Чөнки шәһәрнең уртасында, нәкъ Казан уртасында, Туқай памятнигі ул ялтырап торырга тиеш, аны бөтен кеше күрергә, белергә тиеш. Безнең национальный поэт булгач, бик зурлау була, и безгә нык әйбәт инде, хөрмәт итү була инде. Инде иртәгә Габдулла Туқайның туган көнендә бөтенләй үзгә атмосфера хөкем сөрәчәк, бирегә иртәдән язучылар, шагыйрьләр, депутатлар, җәмәгать эшлекләре һәм әлбәттә инде яраткан халкы һәйкәленә чәчәкләр китерәчәк. Руслан Хусыйдинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Башқаланың Чуйков һәм Әмирхан урамнар киселішіндәгі күлләр янәсі юққа шыққан олар шәһәрнең яңа генераль планы проектында күренмей. Бүгін қойбырмасы күлі мәхлумәт шаралары шундай хәбәр таратты. Имештер Мәскәу институты эшләгән документ негізінде күлләр урнында күпқатлы йортлар барлыққа киләчәк. Әлеге хәбәр дөреслеккә туры киләме, моны шәһәр җитәкчелеге нәрсә белән аңлата, хәбәрчеләр без кызыксынды. Үрдәкләр ашаталар, табигать белән хызурланалар, бер сүз белән әйткәндә шәһәр ыгызыгысыннан ял итәләр. Чуйков урамындагы күлләр бу тирәдә яшәүчеләрнең яраткан урыны. Әлеге сулыклар шәһәрнең яңа генераль планыннан юкка чыккан. Халык кайбер интернет басмалар тараткан имеш-мимешләрдән хәбәрдар түгел. Шулай да алай-болай була калса, күлләрен якларга әзерләр. Харвай күлендәге кебек. Күп кеше ял итә монда. Бөтенсе балалар белән инде әниләр. Бұнда ғана бейді, үрдәкілер, шайқылар, бүтінісі. Хороший уголок. Мындай тіріклік пішмағы бұ тирәдә бір қояда юқ, әлбәттә біз күллеріні бітіруге қоршы. Бұ күллер ярым ясалма, әлекеге торф шықырларына су толып хасыл болғанлар шуңа да қорамастан шәһәр халқы бұ тирәлеріні яратып үлгірген. У нас была инвентаризация в 2007 году. Мы делали. Без улсулыкларга 2007 елда инвентаризация үткәргән идек. Бу Чуйков урамындагы зур һәм кеше күлләр дип атала. Тирә-ягы төзекләндерелгән утырып ял итәргә урындыклар бар. Аларны күмәргә җыену гаҗәпләндерә. Проектны эшләүчеләр моны исәпкә алгандыр. Бу тирәдә яшәүчеләр күлләр язмышына битараф түгел. 20-ләп кеше инициатив төркем булдырган. Чуйков урамындагы зур күл тирәсен мөстәкыйль рәвештә яңартырга җыеналар. Акча җыеп балалар мәйданчыгына заказ биргәннәр. Киләчәктә чүп савытлары, сыерчык оялары, хәтта фонтан да барлыкка килергә мөмкин. Люди откликаются, ну. Безгә теләктәшлек белдерүчеләр шактый, барысы да кулдан килгән кадәр ярдәм күрсәтергә тырыша, күл тирәсе матур булуын телиләр. Инициатив төркем үз проектларын шәһәр җитәкчелеге белән дә килештергән, ә менә яңа генераль планда күлләр күренмәвен башкарма комитет бары тик аңлашылмаучанлык дип кенә атый. Яшелекне саклау һәм шәһәр халкына ял итү өчен уңай мохит булдыру максатыннан Казанның генераль планында табигый рекреацион комплекс схемасы каралган. Аның нигезендә Маршал Чуйков урамындагы күлләр сакланып калачак. Димәк, шәһәр җитәкчелегеннән алынган җавапка караганда күл язмышы өчен борчылырга кирәкми, бары тик сулыкны чистартып карап торырга гына кушалар. Шуңа инициатив төркем тиздән бирдә 5 май көнне әмә үткәрәчәк. Алар күл янын чистартырга һәр теләгән кешене чакыралар. Гүзәл Әлима, Марат Зәйдуллин, Яңа ғасыр каналы. Дәүләт советында кызу бәхәсләр барганда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә иде. Ул бүген монда берничә җитди очрашуда катнашты. Премьер-министр Дмитрий Медведев алдында төрле юнәлештә башкарылган эшләр буенча хисап тотты. Татарстанның тулаем төбәк продукты узган ел 2 триллион 115 миллиард сум тәшкил иткән. Яңа җитештерү мәйданнары ачыла. Социаль юнәлештәге дәүләт программалары игътибарга лаек. Җитештерелгән продукцияны экспортка чыгару буенча президиум советы утырышында сөйләштеләр. Анда белдерүләренчә, экспортның төп мөмкинлеге мәгълүмати технологияләр, туристлык, медицина һәм мәгариф проектларында. 5G инде телдә генә түгел, чын барлыкта бүген Иннополиста инновацион эшләнмәләрне өйрәнү үзәге ачылды. Бу зур элемтә компанияләренең уртак проекты. Акыллы икътисадның республика өчен зур әһәмияткә ия булуын премьер-министр Алексей Песошин да билгеләп үтте. Республика районнарының цифрлы киләчәге хакында Гөлнәс Сәйфетдинова.
Внедрение этой системы, оно позволяет не только повысить надежность коммунальных сетей, но также позволяет сократить затраты на содержание и развитие коммунальных сетей. Былар барсыда оқылы тұрак коммуналь хужалық комплексы ултымэнда индіға мәлге кірген, бұ Эриксон компаниясы ойлап шығарған проект. Мы надеемся, что в конечном итоге... Охар шекте мұндай системалар тұрак коммуналь хужалық қызметлер үшін түлеу хақын орттырма мүмкіндігін бір ашек. Мұның үшін шәһәрләрнең ақыллы булуы керек. Яңа үзәктә шул системалар эшләнәчәк тә. Авыл хуҗалыгы, сәнәгать һәм транспорт белән идарә итүдә югары технологияле эшләнмәләр барлыкка киләчәк. Бүген Арча һәм Әлмәт районнары ақыллы шәһәр технологиясын үстерү буенча килешүгә кул куйды инде. Киләчәктә инновацион үзәкнең тәҗрибәсен ил буйлап тарату күздә тотыла. Четвертая промышленная революция ставит перед нами большие вызовы. Мы определили кластер умной экономики как один из ключевых стратегий развития республики до 2030 года. В первом вновь построенном в России городе Иннополисе мы создаем инфраструктуру мирового уровня. Leading in 5G, like we've done in... Без 5G-да да лидер болырға тілейбіз. Бұ енді келешек түгел, бүгінгі шын барлық. Яңа өзекнің енді бірінші қызметтәшілері де бар. КамАЗ білен пилотсыз транспорт үлкесінде қызметтәшілігі түбінші келешу имзаланды. Гүлна Сайфидзинова, Альбина Асылгереева, Илшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Футбол бойынша дөнья чемпионаты башланырға 50 күн қалды. Россия мұндай зур спорт шарасын бірінші топқор қабыл етті. Қазанда чемпионаттың 6 матчы өзашақ, бірінші ойын 16 июнде Франция һәм Австралия жиылма командалары арасында. Бізді шылай оқ Испания, Иран, Польша, Колумбия, Германия һәм Күния Корея жиылма командалар күш сынашыр деп көтілі. 6 майда Қазанда чемпионатқа әзірлік қысаларында Рубин білен Уфа командалар арасында тест ойыны өтешек. Хәр жанатарының ісі мақсус паспорты болырға тиеш. Қазанда аны Родина кинотеатрында һәм Читаев урамындағы 10 юртта бір. Тезден бұ документіні Қазан аренада, Кремль яр бойында, аэропорт хәм Тимир юл вокзалында да олып болашақ. Ярышлар ұзашақ 11 шахар орасындағы поездларда 12 июннен чемпионат билеті білен бұшла ерге мүмкін. Кунакларны Қазан яңа юллар белән қоршалашақ. Шәһәр буенча 1 миллионға якын квадратметр жер, 40-ка якын участок һәм 400-дән артык ишек алды ремонтланырга тиеш. Юл төзекләндерү өчен 5 миллиард сум акча каралган. Хәзер башкаланың Ленин дамбасында эш кызу бара. Тагын кайда нинди эшләр башкарыла һәм алар кайчан тәмамланачак, Нияз Рахман ачыклады. Юллар кимы белән инде мондашлаучы техника күләме дә арта. Без хәзерге вакытта менә Ленин дамбасында күргәнегез ишә монда асфальтның беренче катын салдыралар. Футбол бойынша дөнья чемпионаты алдыннан инде мында һич чексез яңа асфальт төшәләчәк. Ленин дамбасын ремонтлау өчен 140 миллион сум акча каралган. Монда бордюр ташларын тулысын чалыштыралар. Асфальтның иң заманчасын битум кушылганын төшәячәкләр. Максатлары 10 июньгә эшне төгәлләү. Бүген участокта бер юлы 50-дән артык техника эшли. Хәзер без эшлибез 8 смена. То есть иртәдән кичкә хәтле бер смена, кичкәне тәгә икенче смена эшләбез. Асфальтның салабыз только төнне. Чиратта шулай ук Киров дамбасы, Мильхам, Дементьев, Сибгат, Хаким урамнары футбол буенча дөнья чемпионаты алдыннан төзекләндерү объектлары шактый исемлеге билгеле. Бу барлыгы 39 юл участогы, 14 тротуар, 430 ишек алды. Алар өчен 5 миллиард сум акча тотулачак. Ремонт эшләре барганда кайбер урамнар өлеше ябылачак, диләр Казан башкарма комитетында. Работы на, как вы видите, на Ленинской дамбе. Бүген Ленин дамбасы, Сибгат, Хаким, Декабристлар, Восстание урамнарында Оренбург трактында төзекләндерү эшләре бара. Алар өлеше ябылырга мөмкин. Шуңа күрә порталга кирип, алдан башка узу юлларын карарга кирәк. Республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгында иң мөһиме эшне узакка сузмаска кирәк, диләр. Башкару вакытлары түгел язылган. Работа разделена на два этапа. Бүген эш барышы 2 чемпионатка бүленгән. Әлбәттә, дөнья чемпионатына бәйле булганнары алда. Алар барлыгы 37 объект. Беренче чиратта аларны төгәлләячәк. Футбол буенча дөнья чемпионаты башланырга нибары 50 көн кала. Аңа кадәр яхшы юллар белән генә түгел, чәчәккә күмелеп матурланып көрәшәк Казан. Казанлыларга исә һәр кыенлыкны аңлап кабул итәсе, чөнки кунаклар китә, юллары үзебезгә кала. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Сыйыршықлар да чемпионаттан шетте қалмады. Қазаның Крылья Советов паркында футбол тубы формасындағы сыйыршық ұялары ясап үлділер. 8 ұя башқаланың мәктеп оқушылары қызметі. Өзіншелікті шәлмелер Қазанда ойнаячак команда иллерінің флагы түсілеріне боялған. Чемпионат күндерінде біріде жанатарлар үшін ярышларда өткерешекләр. Шулай туры килде ки, нәкъ бүген Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиада җиңүчеләре игълан иттеләр. Илнең 22 төбәге һәм 13 чит илдән килгән катнашучылар. Араларында нәселендә татар тамыры бөтенләй булмаганнар да бар. Иң лайыклыларны бүген Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театр бинасында туган тел кырылтаенда зурладылар. Телнең дәрәҗәсен дөнья буйлап танытучылар белән Гөлнә Сайфетдинова да аралашты.
И турантель, и матуртель, эткеммен кемнің теле. Япониядан келген Тагучи башқаруында жырның мыңы юғалмай, егітнің татар тамырлары юқ, 6 тілді сілеше, сынғы 3 илда татаршаны да ирене, көбірек интернет аша. Татар тілі грамматикасы япон тілі білен оқшаш. Лекен Японияда япон тілі білен язылған татар тілі грамматика китабы сөздеге юқ. Франция, Ғараба Бирліклері, Финляндия, Түркия, Индонезия, қатнашушылар түрлі үйлерден 350 кіші. Татарстанды бік яратам, аның архитектурасыны, сәнғәттіні, әдебиятыны, әмді тарихыны да. Татар тіліні 6 айда үйрендім, мені Халқара Олимпиадыда қатнаштым. Олар интернетта тест, татар тілі хәм тарихы бойынша язмаша, іш хәм ижады турны ұзған һәр орын бойынша 20-шер лауреат ашықлана. Бұл олимпиадада жеңушілер бар. Бәлкі жеңілген біргіне де ішіл ек. Чүнкі сіз барыңызда біргіз білен біргіз танышып, хәм шушы танышылықны ғымыргіз арқылы алып барышасыз. Кульминация гран-при иелерін атайлар Қазаннан Альмира Хакимуллина хәм Финляндиядан Ильяс Каадер. Мен татары болсам да, менен ана тілі татар тілі. Дуслар, татар тілі біздің қолларда, яшлерде, онытниканы, сақликаны, үстеликаны, ғұрланып татар тілі білен. Олар сұқландыра да, өтімлі етіп сүйлі де, ұялта да біле. Бүгін залда татар тілі деп жан атушылар. Бүйін әрштегі шенлігі үшін білім үшін жүзенелеріне Риза Фәхірдин хәм Қайым Насыри премиелері тапшырылды. Еш язушыларының Илхан бәйгісіне де нәтиже ясадылар. Гүлнәс Сейфеддинова, Әмір Залышев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сәтке шынды мәғлімет қысқа уақытлы рекламадан соң сіздің спорт жаңалықтары кете. Әмісізімен сау болашамыз, сәлемін ешегіз. Сіз күтіп алған, сіз яратқан Болғар радиосы концерті 26 апрель пирамида. Ришат Тұхватуллин үстемі концертлер білен сізнің шахарда 26 апрель Шилябі, 27 сөтімі, 19 май Орша, 20 Советский Поляны, 23 Шишме, 24 Приютова, 25 Қырғызмияке, 26 Самалауыз, 27 май Оренбург. 6+. 26 апрель Куян Эдвардның ғажайып саяхаты. 27 апрель Супер Киел. 28 апрель Махаббат көгершінләрі. 30 апрель Кишер Миненкел. Яңа бинабызға рәхим итегіз. Пожарному подразделению Казань-Оргсинтеза 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. Казань-Оргсинтез. Химия достижений. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Имеешь в виду? Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Ищешь автомобиль? Автоцентр Марка отдает японский Datsun за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. В 1987-м Казань-Оргсинтез создал внешнеторговую фирму. Перешел на хозрасчет. Теперь предприятие могло само продавать свою продукцию за рубеж и получать средства на покупку современного оборудования. Казань-Оргсинтез начал работать в новых условиях рынка. Казань-Оргсинтез. Химия достижений. Белка объявила супер распродажу только до 30 апреля. Реальные скидки до 50% на все шубы и весенние пальто. Белка, Татарстан 7. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Игорь Молтенчу, апрель. Пирамида. Булгар радиоста концерта.
Россияның иң көчле синхронды изучилары бу көннәрдә Казанда җиңүчеләрне ачыклый. Һәм шунсы куанычлы Татарстан кызы Алиса Архипова беренче көнне үк якыннарын бронза медаль белән шатландырды. Казанда синхронлы йөзү буенча Россия чемпионаты башланды. Илнең төрле төбәкләреннән спортчылар җыелган. Бүген иртәдән үк катнашучылар стойда бол ярышларында чыгыш ясый. 2015 елда узган дөнья чемпионатыннан соң судагы спорт төрләренә игътибар аеруча артты. Синхронлы йөзү кебек мавыктыргыч төрләрдән кызыксынучылар бигрәк тә күп. Бу ярышта Татарстан җыелма командасы да катнаша. Ярыш хуҗалары тамашачыларны җиңү белән шатландыру өчен бөтен көчләрен куячак. Синхронлы йөзү буенча Россия чемпионатының нәтиҗәләре 27 апрель көнне билгеле булачак. Үш тапкыр Гагарин кубогы иясе Акбарс хоккей командасы узган сезонга нәтиҗәләр ясап, алдагы максатларына билгеләде. Континенталь хоккей лигасында сезон төгәлләнде, Гагарин кубогы яңадан Казанга әйләнеп кайтты. Акбарс клубы узган сезонга нәтиҗәләр ясый. Ярыш төгәлләнү белән алдагы сынауга әзерлек башлана. Клуб җитәкчелегенең максаты лидерларны саклап калу. Вот они проявили себя очень хорошо в предсезонке. Сезон алдыннан ук миңа чакырылган уенчылар бик ошады. Безнең элеккеге хоккейчылар көчле күнегүләргә инде күнеккән, ә яңалар бик тир түгеп арып шөгыльләнсә дә бирешмәделәр, сынатмадылар. Акбарс хоккей клубы 3-нче тапкыр Гагарин кубогын Казанга кайтарды. Әлеге дәрәҗәле казанышны киләсе сезонда да саклап калу чемпионнар командасының төп максаты булып тора. Спорт алар өчен җиңүчеләрне ачыклау һәм көч сынашу гына түгел, ә яшәү рәвеше һәм яңа дуслар табу мөмкинлеге дә. Казанда физик мөмкинлекләре чикләр арасында фестиваль башланды. Спорт белән шөгыльләнү өчен бер нәрсә дә киртә түгел. Бүген Казанда физик мөмкинлекләре чикләр арасында фестиваль башланды. Анда өстәл уеннарында ярышалар. Казан һәм республиканың башка шәһәр районнарыннан җыелган 12 команда берничә төрдә осталыкларын күрсәтә. Оештыручыларның төп максаты яңа юнәлештәге спорт төрләре белән таныштыру. Для нас спорт на самом деле это движение, это жизнь. Безнең өчен спорт ул хәрәкәт һәм тормыш, каршылыкларны җиңә белергә, алга куелган максатларны тормышка ашырырга ярдәм итә. Монда призлы урыннар алырбыз дип уйлыйм. Алабугада спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр зур. Физик мөмкинлекләре чикләр белән бергә Казан студентлары да чыгыш ясый, спорт фестивален ел саен үткәрергә ниятлиләр. Әлегә шундый яңалыклар иде, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз өчен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары бераз гына үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчысы җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең теләкләрегез буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чыңга ашырыр, бары тик апрель аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Станиурама, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта болытлы һава, температура 6 градус. Циклон республикабызга көчле яңгыр һәм җылы һава алып килә. Төнге температура плюска менә, төньяк көнчыгышта да төнлә плюс 1, көндез 6 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскийда температура күтәрелә, яуын-төшемнәр арта. Ә җомга көнне шактый җылы булачак, шулай да көн яңгырлы һәм җилле булыр дип көтелә. Ә пәнҗешәмбе төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балтачта яңгыр явачак, температура плюс 6 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә шулай ук яуын-төшемнәр көтелә. Һаваның дымлылыгы 91%. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда көчле яңгыр явачак, температура плюс 7 градуска кадәр. Халык сынамышларына ышансак, яз ае яңгырлы булса, җәй эссе булыр диләр. Озакламый җәй үз кагыйдәләрен куяр. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганчысы Чылны Кировец җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте. Кировец тракторларын капиталь төпләндерү хезмәте күрсәтә. К-700, К-701 тракторлары һәм аларга запас частьләр җитештереп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Катаракта? Пора забыть о ней навсегда. Только сейчас лечение катаракты за 37 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 273-17-17. Тапшырының иганчысы «Третий глаз» шәхси офтальмология клиникасы. Теләген һәр кемне тулы диагностик узарга һәм яңа офтальмологик җиһазлар ярдәмендә дәвалану үтәргә чакыра. Сезне Казан шәһәре спортивный урамы 3 адресы буенча көтеп калалар. Баш калабыз Казанда яңгыр явачак, температура плюс 8 градус, көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Трекемеш баганасының 747 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Дәйсән Шәрифуллин идем. Исәлемен булыгыз.